Татарстанның суверенитет символик рәвештә аның шул президент һәм республикадан исеме генә калды. Башка бер нәрсәсе дә ул суверенитеттан калмады. Экономик, сәяси бөтенесе хәзер инде Мәскәүнең тырышлыгы аркасында бөтенесе хәзер юк ителделәр. Бернинди суверенитет дигәне һәм президент дигәне безнең ул шул теге кем әйтмешчә ялтыравык кагаз шикелле генә. Символик. Без килеп Ташкенттан килеп без монда төне буена төнгә сәгать 11-гә кечекле саклап тордык. Шул суверенитет дигән декларацияне игълан итүне көтеп. Анда мәйдан тулы халык иде. Һәм шул менә шуннан да халык ышанды. Бездә суверенитет булачак. Шул инде алгач безгә бу суверенитетны биргәчтен аны кире тартып алмаслар дип. Онытканбыз без Россия гомер буена да шул 500 ел, 600 ел буена булганда бер договорында, бер килешүендә үтәмәде. Һәм бу юлда эше бетте, ишәгем судан үтте диләр. Шуннан соң безгә кирәк юл договорны. Кирәк әйтте бит әнә. Вакытында кирәк иде ул договор ди. Әни өчен вакытында кирәк булгач, ул һәр вакытында кирәк түгел. Чөнки Россия гомер буена килешүләрне, договорларны, сулыкларын бер вакытында үтәгән дәүләт түгел. Бу очракта да үтәмәде. Казанны басып алынган икән. Шулай булгач, инде ул безнең басып алынган җир дип, алар һаман да шундый мантык белән шул яши бирәләр.